35 yıl elek Кыяшлы көз айы октябрның 18 санында Олы Троев авылында яшәп килүче Сафаровлар гаиләсендә Рафаил Халил улы һәм Халимә Тагир кызының көтеп алынган, яраткан балалары булып, сөекле хатыным, кадерле әнием, кадерле балам Куликова Роза Рафаил кызы якты дөньяга аваз сала. Дип яза башлаганнар яраткан тормыш иптәше Рафаил, балалары Айнур һәм Алихан, әти-әниләре Сафаровлар гаиләсе Рафаил Халилович һәм Халимә Тагировна, кайнатасы Айся Идрисович, кайнанасы Нәҗия Хасановна Куликовлар җылы эчтәлекле котлау хатында. Кечкенәдән үк тырыш, акыллы бала булып үсеп, 2005 елда бары 5-ле билгеләренә генә кызыбыз мәктәпне тәмамлый. Аннары техникумны кызыл дипломга бетереп, кулына һөнәри белем ала. 2009 елны үзенең гомерлек яры Рафаил Айсеевичны очратып матур гаиләләрен коралар. Кайнана-кайнатасы Айся Идрисович һәм Нәҗия Хасановна аны беренче көннән алып ук үз кызлары сыман кабул иттеләр һәм хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтеп, бүгенге көндә дә гомер сөрәләр. 2010 елны яшь гаиләнең нәсел дәвамчылары беренче уллары Айнур туды. 2014 елны икенче уллары Алихан да якты дөньяга аваз салды. Шул ук елны яшь гаилә Кузнецк шәһәренә күчеп китте. Тату гаиләдә балалар мәктәптә белем алса, кадерле хатыным медицина куллиятында укуын дәвам итә. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар, һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза, ә без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөючән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү оят түгел. Чөнки син минем сайлап алынган алтыным, һәм мин яратам сине моның өчен. Бергә тормыш сукмагы буйлап атлап килү дәверендә һәр иртәне мин бәхетле булып каршылыйм. Газиз әнкәебез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алгы көннәрдә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Бел, без сине бик яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмен хатыным, газиз әнкәй. Шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелкәй. Күзләреңнән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмеңдә моңсулыкка әйдә җаным тулмыйк. Барсы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Хөрмәтле Роза Рафаиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Дусларың, яуа кытлау гүл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма.
Yumuşak gözlerin tuğan günler kabatlansın. Tağın da dileklerini kabul